Районыбыз басуғырларында ертәнгі сағатлардан алып түнге қадар комбайндар гүрілтісі тынып тұрмай күннәрдің аяз хам құры болуы ішні тұтқарлықсыз алып барырға мүмкінлік бере. Ауыл хужалығы хам азық-түлік идарәсеннән алынған мәгълүматларга караганда 16 августка район иген кырларында 34% мәйданда урып җыю эшләре төгәлләнгән. Барлыгы 45224 тонна көзге будай, 13124 тонна арпа, 913 тонна арыш суктырылган. Ел уңышын җыеп алуда 60-тан артык комбайн катнаша, уртача уңыш гектарыннан 49,8 центнер исәпләнә. Эш темплары һәм уңыш сыйфаты буенча Зәй республикада алдынгылардан санала. Агрофирмалар арасында иң күп мәйданда игеннәрне җыеп алучы Восток хуҗалыгы биредә 36% мәйданда эшләр башкарылган. Әзәй агрофирмасында 1 гектар мәйданнан алынган уңыш иң күбе ул 54,1 центнер тәшкил итә. Биредә игеннәр 33% суктырылган. Әзәй шикәр агрофирмасында 34% мәйданда ашлык җыйналган, уңыш гектарыннан 49,2 центнерны тәшкил итә.